عن أبي ذر أبي ذر خبرته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كشف سترا بربقت الله من إشيس صلى الله عليه وسلم من كشف سترا فأدخل بصره في البيت قبل أن يؤذن له فرأى غورة أهله فقد أتى حدا لا يخل له أن يأتيه كم ده كم yabık bulgan үйгө, yani ишиклери ябык булган үйгө аңа рөхсәт иткәнчегә кадәр шушы шаршауны ачып, yani ишекне ачып, yani башка нәрсәне ачып шушы үйгә күзен ташлый икән, шушы үй ишенә карый икән, һәм шунда карап кешеләрнең шушы үй әһелләренең гаурәтләрен күрә икән. Димәк, бу кеше тыйылганның шигын узды. Тыйылганның шигын узды, yani гынах шигенә керде. Гынах эшләде. لو أنه حين أدخل بصره استقبلها رجل ففقأ غينه ما غيرت عليه. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәм ул шушылай итеп рөхсәт итмичә кешенең өенә карап шушы кешеләрнең гаурәтләрен күреп, шуннан ир кеше чыгып, шушы өйдән аның күзен чыгып чыгарса да шуның өчен мин бу кешегә инкар ясамаячакмын ди. Мин бу кешегә инкар ясамаячакмын ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ва ин марра раҗулун галә бәйтин ла ситра лаку гайра муглaqin фаназара фала хати'ата галейһи. Әйди икенче бер кеше берәр үй кырыена үтеп барса, бу өйнең ишекләре ачык икән, шаршаулар юк икән, һәм ул шунда карап, бу өйдә кешеләрнең гаурәтләрен күрсә, бу кешедә гынах юк. Иннамал хати'ату аля ахлил байт. Гынах кемдә? Гынах шушы өйнең әһелләрендә, шушы гаиләдә. Шуңа күрә кешенең өенә рөхсәтсез керергә, рөхсәтсез карарга анда кемнәр нәрсә барганын, нәрсә булганын ярамый. Без бит сезнең укыдык алдагы дәресләрдә. Әгәр чит кеше өенә килсәк, кергәнче нәрсә дип әйтәбез? Кем искә төшерә? Әгәр чит кешенең өенә килсәк, ничек син белмисең? 3 саат, 3 дәрес, әлбәттә 3 көн алдан 3 дәрес алдан алдык. Кешенең чит өенә килгәчтен кер алдынан башта нәрсә дип әйтәбез? Нинди сорау бирәбез? Нәрсә дип әйтәбез беренче? Әйт. Иң беренче. Беренче сәлам бирәбез. Ассаламу алейкум дип әйтәбез. Ассаламу алейкум дигәч икенче нәрсә әйтәбез? Адхул. Кергә ярыймы? 3 тапкыр сорыйбыз. 3 тапкыр сораганнан соң җавап булмаса нишлибез? Керәбезме? Нишлибез? Әйтегез, нишлибез? Китәбез, борылып китәбез. Ярар, син беренче тапкыр шакыганнан соң, инде рөхсәт сораганнан соң, сиңа өйнең хуҗасы кит моннан дип, кирмә дип әйтсә, нишлибез? Киткәндә үпкәлибезме аңа? Үпкәлибезме? Кертмәде дип. Юк, үпкәләмибез. Чөнки бу Пәйгамбәрнең сөннәте була. Пәйгамбәрбез әйтте, кит дип әйттеләр икән. Кит дип шаяк Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә шулай дип яза. Шуңа күрә рөхсәт сорамыйча өйгә керергә ярамый. Кемдә кем башка кешенең өенә карый икән рөхсәтсез, мондый кеше хыянәт ясый бу гаиләгә. Чөнки аның ишекләре бикле, ул шаршауларын ябып куйган. Ничек син анда карарга хакың бар? Шуңа күрә инде өйнең ишекләре ачык икән, шаршаулары юк икән, һәм инде хәтта син шунда карап, шунда хатын-кызларның гаурәтләренә күзең төшсә инде ялгыш, синдә гынах юк. Гынах кемдә? Өйнең хуҗаларында. Чөнки ул үзен сакламады, үзенең йорт әһелләрен сакламады. Шуңа күрә, әлбәттә инде без бүген мондый хәдис инде безнең турында бүген монда безнең турында сүз бармый бу хәдистә. Безнең турында сүз бармый. Чөнки без бүген хатыннарыбызны хатыннарыбызның, кызларыбызның, әниләребезнең гаурәтләрен күрер өчен өй эченә карарга кирәк түгел. Безнең бүген хатыннарыбыз, балаларыбыз урамга шәрә килеш чыгалар, киемсез чыгалар. Көтелгән кеше карый, бер нинди рөхсәтсез дәгән. Киемсез чыгалар дигәндә, чөнки әгәр хатын-кыз кием кия икән, тәненә ябышкан кием кия икән, ул киемсез чыкканга тиң.
Ул киемсез чыкканга тең. Шуңа күрә һәм ир кеше, әти кеше белергә тиеш. Әгәр аның бу хатыннары, балалары урамга киемсез чыга икән, гөнаһ кемдә? Гөнаһ иң беренче анда. Чөнки сине Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы гаиләгә башлык иттереп куйды. Башлык иттереп куйды. Аларны карар өчен, аларны тәрбияләр өчен. Ә син бүген балаларыңны, кызларыңны, хатыннарыңны шәрә килеш урамга чыгарып җибәрәсең. Һәм әлбәттә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля кыямәт көндә иң беренче синнән сораячак. Иң беренче синнән сораячак ирдән, инде әти кешедән. Дәвам итәбез.